Уңыш җыелды, гошур сәдакасын бирергә вакыт җитте. Казанга Питрәч районыннан азык-төлек китерделәр. 2 тоннага якын яшелчәне Янсуар, Шәле, Кәвәл авыллары халкы тапшырган. Аны мохтаҗларга тараталар. Бирделәр кабак, суган, бәрәңге. Игә кайтам да соклар ясым кабактан, пироглар пешерәм. Гошур сәдакасын Зәкәт хәйрия фондына Әлки, Әтнә, Балтач һәм Алексеевск районнарында тапшырган. Шуның 9 тоннага якын азык-төлеген мохтаҗларга өләшкәннәр инде. 300дән артык гаилә җиләк, җимеш һәм яшелчәле була. Күп балалы гаиләләргә, мохтаҗ гаиләләргә, ялгыз картларга өләшенә. Һәм инде гадәттә менә без инде бер алып кайтканда тонна ярым, ким дигәндә тонна ярым алып кайтабыз. Һәм менә шушы тонна ярым гышыр якынча 35 гаиләгә өләшенә. Надежда Никитина 5 бала әнисе. Аңа да гошур сәдакасы бирделәр. Ул үзе дә башкаларга ярдәм итә. Яшелчәләрне килеп алу мөмкинлеге булмаган мохтаҗларга күчтәнәчләрне машинасында илтеп тапшыра. Кабаклар зур, бәрәңге сеткалап, бөтен кеше дә автобус белән килә алмый. Кай берәниләр өйдә балалары белән утыра. Үземә дә көзге байлыкларны бирделәр. Гошур сәдакасын үзем дә кешеләргә илтеп бирәм. Мохтаҗларга теләгән һәркем ярдәм итә ала. Аның өчен җыйган уңышның бер өлешен район яки шәһәр мәчетләренә тапшырырга кирәк. Беренче килдем, бәрәңге, кишер, чеснок, бәрәңге все взяла. Все довольно. Бегайбет, рахмет. 1600 пенсия аламын. Всего мен бөтен пенсия китеп бара, лекарствога, неге әзрәк продуктлар белән Зәкәт фонды миңа ярдәм итә. Овощной помощь алабыз. Бәрәңге, менә тыква, кабачки, кишер, суган. Азык-төлекне 5нче ел рәттән Татарстанның барлык мөхтәсибәтләрендә җыялар. Гошур сәдакасын ноябрь аена кадәр тапшырырга була. Яны Бәхтиева, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.